Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Бу дөньялар әлбәттә бик тиз бетәчәк. Көндезге бер сәгатьтән әзрәк яшәгән дип сизербез кыямәт көнне. Һәм менә шул кыямәт көнне күп барып чыкканнан соң, хәтта әни кеше ничек кем безне яратмасын, әлбәттә, бу әниннән начарламый, ләкин ничек кенә безне әни яратмасын, әни кеше дә безгә килеп, бездән әҗер-савапны алырга әзер булачак. Бу әнине начарламый. Ләкин менә бу кыямәт көнне ни дәрәҗәдә курку булу турында сүз бара. Һәм аны аңлап та була. Чөнки кыямәт көнне кубарып чыкканнан соң без инде аңлыйбыз, кире кайтып булмый, бер нәрсә эшләп булмый. Менә нинди әҗер савапны җыйдың, шул саваплар белән я җәһәннәмгә, ой, гафу итегез, гөнаһлар белән я җәһәннәмгә, я әҗер саваплар белән җәннәткә эләгәбез. Менә бүгенге көндә яшәгәндә, менә бу дөньяда без сезнең белән инде сайлыйбыз юлны, кайсы тарафка барабыз. Көн саен әйткән сүзләр белән, эшләгән гамәлләр белән, үзебезнең ниятләребез белән, нияткә карап, ул гыйбадәт буласа, я гыйбадәт булмый, э, юлларга, юлга карап эшләгән гамәлне я гыйбадәт була, я гыйбадәт булмый. Менә шул гамәлләр белән, ниятләр белән көн саен без сезнең белән юлны сайлыйбыз да, кайсы тарафка барабыз. Шуңа күрә кыямәт көнне әҗер-савапның һәр бөртекнең дәрәҗәсе бик зур булачак һәрберебезгә дә. Ва май я'мал мисқаля зарратин хайран яра. Кем дә кем тузан бөртеге кадәр изгелек кылса, аны күрәчәк. Ва май я'мал мисқаля зарратин шарран яра. Әгәр дә тузан бөртеге кадәр гөнаһ кылган булса, аны да әлбәттә күрәчәк. Шуңа күрә менә шул җомга ниятенә кайтканда Без менә әйттек, җомга көне безгә бүләк. Беренче җәмәгать намаз укып, әҗер савап җыябыз. Бердәмлекне сизәбез. Бердәмлекнең ләззәтен сизәбез. Гыйбадәтнең ләззәтен сизәбез. Әҗер савапы, савап ни дәрәҗәдә зуррак булса, шул хәтлек рухи ризык үзебезгә алабыз. Тынычланабыз, бәхет сизәбез. Икенче яктан, гөнаһ көне, көне гафу итү көне. Шулай бит? Җомга, җомга арасында гөнаһ гафу ителә. Өченче, дога кылган дога әлбәттә кабул булачак. Шундый сәгать бар җомга көне, кайчан дога кабул була. Һәм менә дүртенчесе, карагыз, нинди Аллаһның нигъмәте зур. Бу хадис кайбер галимнәр арасында сахих булып тора. Кайбер галимнәр арасында хәсән, яхшы булып тора. Ягъни бу хадиснең асылы бар. Абу Даудта сахих булып килә. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Ман гассала яумул җум'a" Кем дә кем җомга көне башын җуып, тәһарәт алса, вагтасала һәм бөтенләй бөтен җәсәдне коендырса, ягъни камил рәвештә сөннәтләре белән бергә госел алса, Thumma баккара Вә бтәкара, бәккара дигән сүз иртәгә җумага чыкса. Иртәгә, иртәрәк җумага чыкса. Вә бтәкара, ягъни имамның хөтбәсен, вагазын башыннан ахырына хәтле тыңласа. Вә мәшә вә ләм яркәб. Җияү барса, бер нәрсәгә утырмыйча. Дәвамында нәрсә әйтә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи ва дана минәл имами фастамаа ва лам ялгу. Ягъни имам алдыннан якынрак утырып, ул сөйләгәнне тыңлап утыра. Ә карагыз, нинди савабы. Инде бу адәм баланын, мусульман кешенең гамәле бетте. Госел алды тулысынча. Иртәрәк чыгып, вагазны башыннан ахырга тыңлады. Һәм өченче үзе күпме бара ала, җәү барды. Мәсәлән, машина белән бер кибеткә килде, аннан җәү килде. Ни өчен? Һәрбер адым безнең өчен бик зур әҗер савап. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи дәвам итә. Кана лаху Бикулли хутватин. Була ди анара һәрбер адым белән, метр белән түгел, адым. Менә нинди адым эшлисең? Шул адым белән. Амалу санатин. Бу, субханаллах, савап бик зур. Амалу санатин аҗру сиямиха ва кыямиха. Бер ел буе ураза тоткан һәм намаз укыган әҗер савап җыя. Һәрбер адым белән. Уйлап карагыз. Бу бит Үзенчә чагыштырсан әҗер савап белән, бу пүстәкәй нәрсә. Пүстәк нәрсә бу? Җиңел. Әлбәттә, госел алдың тулысынча, авыр шикелле. Аннан соң иртәрәк чыктың, бөтен вагазны тыңлыйсың, җыяу барасың шикелле авыр. Ләкин әҗер савап турында карасан, инде карыйсың, бу җиңел эш оказывается. Чөнки һәрбер адым белән уйлап карагыз. Әлбәттә, бу уразаны, намазны өстебездән төшерми. Ләкин нинди савап? Ягъни Аллаһ субхану ва тааля алдында бу гамәл бик зур дәрәҗә алып тора бер яктан, икенче яктан, кардәшләрем, бу мусульман кешеләренең дәрәҗәсе. Чөнки менә эштә дә карасаң, әгәр дә син начальник булсаң, ни дәрәҗәдә син янында теге кадр бәяле яхшы булса, шул дәрәҗәдә син аннан күпме зарплата күбрәк түлисең. Китмәсен генә. Күбрәк түлисең. Аллаһ субхану ва тааля мусульман кешеләргә менә шундый савап бирә. Һәрбер адым өчен бу мусульман кешенең дәрәҗәсен күрсәтә. Җомга көнне күрәсез, җомга көн аерым безгә күрсәтә. Шуңа күрә, кардәшләрем, без Бу җиңел гамәл дип карамыйк, без аны эшлик һәм һәрбер җомга шундый әҗер-савап ала торган булсак, кыямәт көнне безгә шундый җиңел булачак, иншаллаһ. Әлбәттә, фарызларны үтәп, чөнки фарызлар турында беренче сорау алына. Аннан соң гына. Җомга саен шуны эшләсәк, җомга саен һәрбер адымны атласак, хисаплап карагыз, нинди әҗер-савап. Моны уйларга кирәк. Чөнки без кылынган гамәлләрнең әҗер савабын хотя бы бераз гына булса да аңларга тиешбез. Үзебезгә теге мотиватор буларак булсын өчен. Асыл булсын өчен, безне этсен өчен. Һәм шул рәвештә дә хисапласаң, бер адым эшләдең, менә бер ел савабы, ураза тоттың, намаз укыдың, тагын бер адым эшләдең. Бу бит, кардәшләрем, Аллаһның юмартлыгы шундый дәрәҗәдә. Җомгаңны күтәрде, безне күтәрде Аллаһ Тәгалә һәм әҗер савабын бирә. Пожалуйста, гыйбадәтне кылыгыз. Кыямәт көне кубарып чыкканнан соң әҗер савапларны тонналап безгә насыйп булсын Аллаһ. Шуңа күрә, кардәшем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә моның турында бу Аллаһның бүләге турында онытмаска насыйп иләсә иде. Һәм менә шул җомга көн тагын да шул бүләге турында сөйләштек. Аллаһ Тәгалә шул бүләген дә безне җомга саен эшләргә Онытмаска насыйп эләсә иде, чөнки, кардәшләрем, изгелекне Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә ачмый. Теге онытты, мәсәлән, җомга көне ул эшләрне эшләргә. Ул бит онытты гына түгел, Аллаһ Тәгалә аңа эшләргә бирмәде дигән сүз. Ни дәрәҗәдә изгелек кыласың, шул дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә сиңа изгелек ача. Гөнаһлар белән изгелекләр җобыла. Оныттың син, эшли алмадың. Ул безгә сәбәп кенә. Ә хакыйкый рәвештә син, мәсәлән, гел изгелек кылдың, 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 раз бер момент ул изгелекне кыла алма, кыла алмыйсың. Сәбәп нәрсәдә? Кешеләрдә түгел. Вакыйгаларда да түгел. Сәбәп Аллаһ Тәгалә сиңа ул изгелекне кылырга инде бирми башлады. Ни өчен? Монда, монда без үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә ача, әгәр дә Аллаһ Тәгалә җомга саен безгә оныттырмый икән ул гамәлне кылырга, әлхәмдүлиллаһ, шөкер. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә җомга саен шул изгелекне кылырга насыйп иләсә иде. Субханакаллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.